кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр, ә менә хатын-кыз өчен аның йөзе дә аздыр мөгаен. Бакалы районы Яңа Тымытыклында яшәүче Фәнзилә районының бакча пашалыгында булганнан соң моңа тагын бер кат инандык. Уңга хуҗабикә Фәнзилә Раянованың йорты урамнан ук көлеп тора. Ә менә ихатага аяк басканнан соң үзеңне чәчәкләр иленә эләккән кебек хис итәсең. Ә бит аның тормышы да җиңел генә бармый. Әмма язмышына үч итеп, тормышын якасына ябышып яши башлый ул. Мен 2 бала белән үлеп китте дә, 2 бәләкәй бала белән калдым. 2 баланы аякка бастырырга, ашатырга, укытырга, киендерергә. Мен кешеләрне карыйм, букетлар саталар, чәчкәләр. Мин дә шуннан күреп тырышып яшәп киттем инде. Күп еллар чәчкә белән шөгыльләнәм инде. Чәчкәләр үстерәм, күп еллыклар, однолетний рассадлар үстерәм. Агачлар, үзем черенковать итәм. Менә мен тип карлыганым бар инде. Хәзер әзрәк киметтем, бер яртысы гына калды бугай. Карлыганнарын Чиләбедән кайтартым да, эре сортлы карлыганнарны да үстерәм. Моннан тыш аның бакчасында бисея дигән куаклы чияләр, виноградның күп төре, энәсез кружовник, сортлы җиләкләр, июнь аеннан кар яуганчы эре баллы җимеш бирә торган агач төрендә кура җиләге күп еллык чәчәкләрдә үсә. Аларны хуҗабикә сатуга да чыгара. Бу чәчкәне ханымнар бөтенесе дә яратып калдылар. Яратып үстерәләр, үзем дә яратып үстерәм. Бу шаровидный новобельгийский астра дип атала. Ул бер чәчкә шар булып үсә. Менә аның август азагында зашау җимештә утырган кура җиләген күреп, исең китерлек. Менә шундыйлар малина, менә агачы шушылай була. Бу моны малинаның агачы дисәң дә була, древовидный дерево дисәң дә була инде менә. Шушылай төрле якка берәр метр ботак чыгара да, менә карагыз гел җимеш кенә була. Бу малина бирә нидән? Июньнең 15-ннән бирә башлый и мороз үтергәч кенә туктай. Көн аралар җыясың. Малинасы шундый тәмле. Менә шуның рассадасын сатам. Килегез, пожалуйста. Төбен сатам, җимешен сатам. Алырга килегез, рәхим итегез. Бик кыйммәттер түгел. Кеше берне алам дип килә дә, уннан алып китә, бөтен кешегә ошый. Узак та бирә, тәмле дә, урожайный да. Часто су сибәм, и көз көне көл салам. Бер нинди үз тәрбиядә бүтән кирәк түгел. Моны кисәргә дә кирәк түгел. Сентябрь җылы булса, менә сентябрьгә пешерәләр алар. Менә гел җимеш кенә бит. Фәнзилә бакчасында күпләп виноградта үстерә. Бик тә хыялыймын виноградка. Тиз алып бетерәләр виноградны. Бу виноградлар ишеми торган. Ни укрывной. Буларны капламыйм да, нитмим да. Шул киемне җиргә ташлыйм да, яз көне формировать итеп, үзем монда күтәртеп куям инде. Ишмеше бар, таежный дигән, Алёшкинны дигән, кызыл, кара, яшел. Ә менә аның чәчәкләргә булган мәхәббәтен берни белән дә үлчәп булмый торгандыр. Магазиннан бит урлык алсаң, нитмәй. Я тишелмәй, я ромашка чыга. Шуңа күрә мин менә буларны мәктәп балаларына букетлар ясап сатам мин булардан. Бер 20 елдыр хәзер буларны гел бетергәнем дә юк, үзем менә шулай рассадасын утыртам, нигә карап инде. Иртәрәк урлыкка дигән иртәрәк утыртам, мәктәпкә дигән соңрак утыртам рассаданы. Урлыкны үзем ясыйм да, кайсымлык эшен миңа үзем ясыйм, үзем утыртам. Иртәрәк менә гел чәчкә генә була. Бу тоже күп еллык эшем торган чәчкә. Мин сәгать 4-тә торам да, шушында чыгып менә чүпләр дә юк бит инде хәзер. Шу утыйм, буларны карыйм. Кайсының төбе кипкән су сиптерәм инде көне буе. Кайбер көн инде иртән торып балыкка китеп барам, балык тотырга яратам. Увлечение минем. Балык тотмаган көн инде көне буе кичке караңгы төшкәнче бакчада эшлим инде. Ну, яратып эшлим от души. Күңелгә рәхәтлек тә бирә, тынычлык та бирә. Мин менә яшим. Шушы бакча аркасында яшим. Эшсез калдым дип җылап утырмадым инде, шулай бакчага ябыштым инде, бакчага тотынып. Кешеләрне сөендерәм инде, бөтен кеше инде яратып әйберемне ала, хөрмәт итәләр. Хезмәте барның хөрмәте бар ди халык. Шуннан да Фәнзилә Параяновага сокланмаган кеше юктыр. Гомер буе тырышып хезмәт итеп, лаеклы юлга чыккач та тик тормый, һәрвакыт хәрәкәттә, бакча эшеннән ям һәм тәм табып, башкаларга да рәхәтлек, гүзәллек бүләк итә ул.